لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәналар безне юктан бар кылып, шушы аләмнәр белән идарә итеп торган Алла Субхана ва Тәгаләнең бер үзенә генә һәм безгә рәхмәтен җибәрелгән, җәннәт юлын безгә өйрәтеп калдырган, хәләл белән харамны аерырга өйрәткән сөекле пәйгамбәребезнең дә түребездән чыккан салават шәрифләр аны әһлел бәйтенә һәм үзенә барып ирешсә иде. Һәм әлхәмдулиллә атнаның иң хәерле көненә, җомга көненә Аллаһ Тәгалә һәр барчабызны да ирештерде. Шушы көндә иң беренче үземне, аннан соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Чөнки шушы тәкъвалык белән генә без дөнья, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә уңышка гына уңышка ирешә алачакбыз. Һәм җәмәгать менә һәрбер вәгазь, һәрбер җомга ул инде теге җәмгыятьтә булган ниндидер булса берәр проблеманы күтәреп, шушы проблемага чишеш, чишелеш юлларын Э, таба торган вәгазьләр сөйләнергә тиеш. Менә шуңа да инде җәмәгать, җәмгыятьтә бер киң таралган бер начар гадәт бар. Һәм ул Аллаһы Тәгалә бик риза булмый торган, аның хәтта инде ачуын чыгара дисәк тә теге ялгыш булмас. Бер э, киң э, начар гамәл бар, ул да булса зарлану һәм Аллаһы Тәгалә биргәненнән шөкер итә белмәү. Әмма җәмәгать шөкерле булу, Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләреннән канәгать булу, ул безнең максат, э, бу дөньяга килүебезнең төп максатыбызның бер өлеше дә. Чөнки беләбез, бу дөньяга килдек без Аллаһның бер үзенә генә гыйбадәт кылырга. Шулай бит? Гыйбадәт кылу, Аллаһы Тәгаләгә буйсыну, итагать итү, ул яшәешнең төп максаты. Әмма менә Коръәнгә карасак, шушы гыйбадәт белән күп җирдә килә шөкер итү дә. Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле булуда. Һәм Аллаһы Тәгалә дә безне сыный, безгә шушы бөтен галәмне буйсындыра, шушы камил тән әгъзасын бирә безгә, болар шөкер итерләрме икән? Болар рәхмәтле булырлармы икән? Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне буйсындырган. Кояшында, аенда, җирендә, яңгырында, шулай бит төрле ризыклар бирә, күзен биргән, Дөньяның матурлыгын күрергә шулай бит. Һәм көтә нәрсә бездән? Шөкерле булырлар микән дип, шөкер итә белерләр микән, рәхмәтле булырлар микән дип. Һәм җәмәгать, менә Коръәндә бик күп аятлар килә, менә шушы Аллаһы Тәгалә биргәненә рәхмәтле булу. Әмма кызганыч, бүгенге көндә без бик каты зарлана башладык. Шулай бит? Менә кем белән генә сөйләшмә, бөтенесе зарлана. Тормышлар авыр, ничек яшәрбез, шулай бит, иртәгә нәрсә булыр, шулай бит. Менә онытканбыз, менә онытабыз тарихыбызны. Менә бит инде бабайлар, сез миңа караганда яхшырак беләсез. Бер әби сөйли, әти ди, э, бу ничәнче еллар? Ну, якынча бер 20 еллар, 1920 еллар. Ә без зарланабыз бит инде, шулай бит. Тормыш э, начар, тегесе начар, шулай бит. Карагыз, менә 20 елда шушы әби әйтә, әти ди, теге коедан, әй, ни, колонкалардан бик су килмәгәч, кое казый ди. Безнең авылда бер 30 коены ди, шул казыды әле 12 коесын ди, үзем беләм ди, шәхсән ди, кайсысын теге әти казыган. Авыл зур да инде. Шул вакытта да э, кое казу җир эше нинди авыр беләбез бит инде, шулай бит. Шушы бер кое казыган өчен зарплата нәрсә иде? Я бер чиләк бәрәңге яки 2 кило он. Менә шушы кое казыган. Уйлап кына карагыз. Ашау юк инде, кием юк инде ди. Вот, кайбер атта теге урамга да чыкмыйк ди, әни нине киемне юса ди. Әхә менә ха кризис диләр без инде санкцияләр берәребезнең яшәү рәвеше үзгәрде. Менә нәрсә ашадык, шуны ук ашыйбыз. Бер нәрсә үзгәрмәде менюда. Шулай бит. Машиналарда җәяү йөри башладык. Юк, бер бездә җәяү. Әмма зарлану артты. Бер нәрсә үзгәрмәде. Меню үзгәрмәде, кием үзгәрмәде, машиналар инде. Ну да, кемдер инде Мерседестан Китайга төште инде шулай бит. Кемдер анда 20 э, миллионлык Мерседестан 7 миллионлык Лидевитка төште. Ну шулай ук ул әйтә, комфорт ягыннан бер нәрсәсе белән аерылмый ди 20 миллионлык Мерседестан шул ук комфорт ди. Бер нәрсә үзгәрмәде. Но шуңа карамастан зарлану ничә мәртәбә артты? Бик күп. Шулай бит. Шөкер итүче бик әз. Бик әз. Әмма Аллаһ Тәгалә карагыз, менә күпме аят китерәм мин сезгә аңлар өчен, нинди начар гамәл кылганыбызны аңлар өчен. Ну, бәре аңламыйбыз инде. Мәчеттән чыгуга зарлана башлыйбыз. Ай. Аллаһ Тәгалә әйтә, Нәхл сүрәсендә нәрсә ди Аллаһ Субхану ва Тааля? Валлаһу ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла та'ламуна шай'a ди. Аллаһ Тааля сезне ди аналарыгыз карныннан берни дә белмәгән хәлдә ди чыгарды ди. Чынлап та җәмәгать, менә бу да бер могҗиза. Бала туа, ана карныннан туа, әмма бер нәрсә белми. Һәм карагыз, уйлап карасаң, ну без аны нишләптер бик уйларга ашкынмыйбыз. Бала бит ай саен развиваться итә, үсә. Шулай бит, башта әйләнергә өйрәнә. Ага. Аннан соң җайлап-җайлап кына мүкәләргә өйрәнә, утырырга өйрәнә, шулай бит. Аннан соң җайлап-җайлап кына басырга өйрәнә. Һәрбер нәрсә поэтапны үтә. Кем салган аңа шушы программаны? Кем өйрәтә аңа? Уйлап карасаң, каян белә ул борылырга кирәк, вакыты җиткәч, ныгыгач инде мүкәйләргә кирәк, тагын да ныгыгач, басырга кирәк, басканнан соң җайлап кына йөреп китергә кирәк. Ул бит аңламый, без аны өйрәтә алмыйбыз, сөйләсәк тә аңламый, йөрергә кирәк ди. Но ул белә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер нәрсә, менә уйлап карагыз ди. Ана карныннан туганда сез бер нәрсә белмиегез ди. Аллаһ Тәгалә программа заложил. Үсергә. Һәм шуннан соң ди, Аллаһ Тәгалә дальше нәрсә әйтә? Кара, "Ва жа'алакумус сам'a вал абсара вал афида" ди. Һәм Аллаһ Тәгалә сезгә ди күрергә ди күз бирде ди. Ишетергә ди колак бирде ди. Һәм нәрсә ди? Йөрәк бирде ди канны курта. Ни өчен Аллаһ Тәгалә менә өч әгъзаны зикер итә? Иң күп бүгенге көндә операция ясала нәрсәгә? Күзгә шулай бит, менә операциядән кайттым әле ди. Шулай бит. Колакка я аппарат куялар анда, я шулай ук операция ясыйлар шулай бит. Һәм йөрәк инде шулай бит. Йөрәккә. Өч төп әгъза бүгенге көндә күп операция ясала, күп нәрсә безгә инде иң кирәклесе дип. Һәм Аллаһ та шунда әйтә, шушы өч кирәкле төп әгъзаны, өч төп әгъзага бүген тилмерәбез шулай бит, операцияләр ясап. Һәм шул вакытта әйтә, кара, ләалләкум тәшкурун. Бәлки шушыларны уйлап ди сез ди, шөкер итәрсез ди. Бәлки сез рәхмәтле булырсыз ди. Моның турында инде мин сөйләгән дә бар иде. Шулай бит, шушы өч әгъзага операция ясаткан врачларга инде без нәрсә аягын гына үпмибез инде, шулай бит. Итен дә бирәбез, анда э, йомыркасын да бирәбез, сөтен дә бирәбез, акчасын да бирәбез, шулай бит, нәрсә генә бирми. Но гомер буе Аллаһ Тәгалә биргән күз колак йөрәккә нишләп тора Аллаһ Тәгалә рәхмәтле булырга, аңа нәрсәдер ничек түлим икән дип шуты сорау бирмибез. Врачка түләргә әзер, Аллаһка түләргә бер дә әзер түгел. Әйе, намазга да вакыт юк безнең, уразага да вакыт юк безнең, шулай бит. Врач чакырса, любой момент килеп җитәбез, ыжгырып. Шулай бит. Врач кушса диетага утырабыз, Аллаһ кушкан диетага утырмыйбыз. Врач әйтә икән, шушы шушы әйберләрне ашасаң, все, беттең, сәламәтлегең аша. Аллаһ Тәгалә әйтә, үләксә итен ашама, бисмилла әйтеп шулмаган итне ашама, дуңгыз итен ашама, менә боларны ашама. Юк, Аллаһ кушкан диетага утырмыйбыз, хәләл хәрамны аермыйбыз. Но врач кушканны тыңлыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә карагыз, безнең бит инде әйттек, төп максат гыйбадәт дидек, шулай бит? Һәм гыйбадәт әһелләреннән булыр өчен Коръәндә гыйбадәт белән шөкер бергә килә, җәмәгать. Гыйбадәт шөкерсез берничек аерым килә алмый. Гел кая гыйбадәт, анда шөкер булырга тиеш. Анда Аллаһка рәхмәтле булырга кирәклеген ассызыклый. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 172 аятында әйтә: "Вашкуру лиллаһи ин кунтум ияһу та'будун" ди. Нәрсә ди? Аллаһка шөкер итегез ди, Аллаһка рәхмәтле булыгыз, әгәр инде сез чынлап та аңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз ди. Җәмәгать Аллаһка гыйбадәт кылучылардан булабыз, әгәр дә без Аллаһка шөкерле, рәхмәтле булсак. Һәм җәмәгать Коръәнгә анализ ясасак, бөтен пәйгамбәрләргә дә килде. Гыйбадәт кыл, Аллаһка рәхмәтле бул. Гыйбадәт кыл, Аллаһка шөкерле бул. Менә бөтен пәйгамбәрләр дә килде. Менә монда инде конкрет Ибраһим алейхиссәламның мисалы Анкабут сүрәсенең 17 аятендә э, нәрсә ди Аллаһ субхану ва тааля? Фәбтәгу индаллаһи ризка вәгъбудуһу вашкуру ләһ иләйһи турҗаун ди. Ибраһим алейхиссалам һәм башка пәйгамбәрләр дә чакырды үз халкына, үз кавеменә нәрсә дип? Ризыкны Аллаһтан гына сорагыз, чөнки ул гына ризыкландыра. Һәм нәрсә ди? Аңа бары тик аңа гына гыйбадәт кылыгыз һәм аңа шөкер итегез. Чөнки ахыр чиктә аңа кайтачаксыз ди. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дә шундый әмер килде. Э, Зумар сүрәсенең 66 аятендә Бәлилләһ фәгъбуд ва кун минәш-шакирин ди. Аллаһка гына гыйбадәт кыл һәм шөкер итүчеләрдән бул. Зарланучылардан түгел, ә шөкер итүчеләрдән, рәхмәтлеләрдән бул ди. Һәм җәмәгать карагыз, Аллаһ Тәгалә менә бик күп җирләрдә әйтә, Лукман сүрәсенең 14 аятендә дә әйтә, иң беренче әнишкурли ва ли валидейка иләйял масир ди. Иң беренче миңа рәхмәтле булыгыз, ди, шушы дөньяга китергәнгә. Һәм әти-әниегезгә рәхмәтле булыгыз, ди. Җәмәгать, менә иң төп нәрсә рәхмәтле булу Аллаһ Тәгаләгә һәм әти-әниебезгә. Әйе, кайберәүләр әти-әнисенә зарлана, шулай бит. Менә ди, характеры шундыйрак ди, менә ди, үпкәләүчән ди, менә шундый ди, менә ди, абыйга булышты, миңа булышмый ди, тегеләй ди, болай ди, зарлана. Йо, җәмәгать, Әти-әнине сайлап алмыйлар. Нинди генә булса да, шөкерле булып, рәхмәт дип, рәхмәтле булып, аңа изгелек кылырга кирәк. Чөнки ул сине бу дөньяга китерде. Менә һәр бала үстергән кеше аңлый шулай бит, әнинең хезмәте нинди авыр икәнен. Ничек төннәре авыртканда уяна шулай бит, ничек асларын алыштыра. Бигрәк тә әле безнең әти-әниләр кая мондый уңайлыклар юк ие. Ярар, хәзер кер юу машиналары бар, хәзер памперслар бар, шулай бит. Ә алар бит ничек тилмереп авырлыктан үстерде. Ул заманда әниләрне, аларны инде башыннан гына түгел, аякларыннан үбеп, әнием, әтием дип кенә торырга кирәк, җәмәгать. Чөнки э, әти-әнигә зарлану инде ул бик куркыныч нәрсә. Һәм җәмәгать менә ни өчен соң кеше шулай күп зарлана? Чөнки шайтанның да төп максаты кешене зарландыру, канәгатьсез итү. Чөнки шайтан вәгъдә бирде, нишләтергә? Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Карагыз. Әгъраф сүрәсенең 17 аятендә. Менә ни өчен без күп зарланабыз? Чөнки без бит шайтанга бирелә. Шайтан кытырта, гөнаһны матур итеп күрсәтә, шулай бит. Без аңа ияреп китәбез. Әмма шайтанның бик каты көч куя шушы безне зарландырырга. Канәгатьсез итергә. Әгъраф сүрәсенең 17 аятендә әйтә: "Сумма лаатияннахум мин бәйни әйдиһи ва мин халфихи ва ан әйманихи ва ан шамаилихим ва ла таҗиду аксарахум шакирун" ди. Карагыз ди. Аллаһ э, шайтан нәрсә диде? Мин алар янына ди, каршы яктан да, арт якларыннан да, уң якларыннан да, сул якларыннан да килермен ди. Вәсвәсә кылып, котыртып. Һәм ди, карагыз нәрсә ди, син аларның күбесен шөкер итүчеләр дип тапмассың ди. Күбесен ди шөкер итүчеләр булганыннан риза булып, рәхмәтле булып тапмассың ди. Әйткәнемчә әйтәм бит, менә ә, бөтен нәрсәдән менә кайбер әби-бабайлар бар, машалла, Аллаһ Тәгалә хәерле, озын, бәрәкәтле гомерләр бирсен, шулай бит. Э, алардан беркайчан зарлану сүзе ишеткән. Менә шундый әби бабайлар, алар белән сөйләшеп аласың, шундый күңелгә рәхәт. Эй, улым ди, бүгенге тормышлармы инде, җәннәт бит инде, әлхәмдулиллә бит инде ди. Кем күргән әле мондый тормышны ди. Әлхәмдулиллә ди. Шөкер ди. Шундый рәхәт булып китә. Ә икенче бер кеше белән очрашасың инде, о, малай, өстән башлап аска хаклы, бөтен нәрсәне сүгеп, бөтен нәрсәне канәгатьсез, бөтен нәрсәне начар аңа. Яңгыр яуса, яңгыр виноват, кояш чыкса, эсселек виноват. Шулай бит инде. Президенттан алып, авыл советы гына түгел, күршесе дә виноват аны. Бөтен нәрсәдән зар таба, бер нәрсәгә риза булмый. Мәҗлескә чакырсаң да шулай, то ите каты аңа, то бәрәңгесе көйгән аңа, шулай бит. Беркайчан шөкер итә белми. Ә бар шундый кешеләр, даже нәрсәдер килеп җитмәсә дә, ярар, человеческий фактор, нишләтәсең инде? Әлхәмдулилла. Шуңа күрә җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә дә Сәбә сүрәсенең 13 аятендә әйтә: "Ва қалилун мин ибади шакур" ди. Кара ди. Ләкин ди, бәндәләремнең шөкер итүчеләре бик тә әз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәндә нәрсә ди? Шөкер итүчеләр, менә безгә дә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, шушы әз кешеләр төркеменнән булырга. Һәм кара җәмәгать, менә Аллаһның нигъмәтен менә ни өчен соң кемдер әйтә начар яшибез дип, шулай бит? Ни өчен шушындый санкцияләр, ни өчен сугышлар, ни өчен авыртулар? Аның бер сәбәбе җәмәгать шушы зарлану. Әйе, чынлап. Чөнки дәлил нәрсә ди? Карагыз, Ибраһим сүрәсенең 7 аятендә. Менә бу дәлил җәмәгать. Әгәр дә Аллаһның нигъмәтен Аллаһ безгә тагын да бирүен, шушы Аллаһ биргәнен югалтмавын телибез икән, ризыгыбызның, йортыбызның, машинабызның, кәсебебезнең, балаларыбызның һәр вакытта да булуын, исән-имин булуын, гел ашарга ризык булуын телибез икән, Шөкер итеп рәхмәтле булырга кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләин шәкәртум ләзидәннәкум". Әгәр дә мин биргәненнән канәгать, риза, рәхмәтле буласыз икән, ди, мин нигъмәтемне тагын да арттырам, ди сезгә, ди. Менә бу дәлил. Һәм дәвам итеп әйтә: "Ва ләин кәфәртум", әгәр дә инде инкар итсәгез, ди, ризасызлык белдертсәгез, ди, канәгатьсезлек күрсәтсәгез, ди, рәхмәтсез булсагыз, ди, белегез, ди, минем газабым бик каты булачак, ди. Бүгенге көндә күрәбез инде шулай бит. Аллаһ Тәгаләнең һәм җәмәгать менә ничек шөкер итәргә, ничек хакыйкатьтә шөкерле булырга. Өч нәрсә белән җәмәгать. Беренчесе йөрәктән, күңелдән, күңел белән танырга кирәк. Әлхәмдулиллә. Менә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи дә әйтте бит, теге Менә кемдер ризыкка зарлана, кемдер машинасына зарлана, кемдер йортына зарлана. Җәмәгать, менә бүгенге көндә карагыз, Палестинада нинди дәһшәт бара. Анда не только бомбадан гына үләләр, анда ачлыктан үләләр, җәмәгать. Анда гуманитарный помощьны кертмиләр, җәмәгать. Анда не то, что ипи, теге без бит инде сайланабыз, шулай бит. Бәрәңгене крахмал дибез, монсында тегесе күп дибез, монсында шулай дибез, шулай бит. Анда җәмәгать не то что әле ит, не то что әле крахмал, анда гомумән ашарга, анда балалар ачлыктан үлә. Карагыз Йемен җирлекләрен, карагыз Африкада. Бездә альхамдулилла күпме-күпме чишмә шулай бит, Африкада су юк. Кешеләр пычрак су эчеп үлә. Менә йөрәк белән танырга кирәк, шулай бит. Әлхәмдулилла, шөкер. Төп нәрсә бу тормышта яшәргә, ул ризык, ашау, шулай бит. Эшлибез нәрсә өчен? Ашар өчен, шулай бит. Ә ризыгыбыз, әлхәмдулилла. Ник Рамазанда шалтырата, хәзрәт, ди, кемгә фитр сәдакасын биреп була икән ди. Без уже фитр сәдакасы бирергә кеше таба алмыйбыз. Юк андый кеше дибез, ха, фитр сәдакасына мохтаҗ кеше. Фитр сәдакасы бит инде төп әйбер ризык бит инде, шулай бит инде. Яки акча белән шушы ризык алып ашарга инде. Ә зарланабыз, тормыш начар, ничек яшәрбез икән дип. Ризык бирергә кеше таба алмыйбыз, үзебез зарланабыз, ничек яшәрбез икән, тормышлар начар дибез. Йөрәк белән, күңел белән һәм икенчесе тел белән җәмәгать. Тел. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, нәрсә булса да. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Муслим җыентыгында, шушы гади генә сүз, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, Аллаһка мактау, мизанны тутыра ди. Безнең бит инде мизан бар, шулай бит, кыямәт көндә гамәлләребезне үлчәүгә куячаклар, үлчәячәкләр. Кайсы гамәлне күбрәк кылдык. Шушы әлхәмдүлилләһ дигән, Аллаһка шөкер дигән сүз мизанны тутыра ди. Син риза икән. Шуңа күрә менә әйттек бит, шушы төрле илләр, төрле кешеләр белән чагыштырырга кирәк. Җәмәгать бик ерак китәсе юк. Менә Казанда әйтәм ич, мин вакыт-вакыт искә алам, приют человека, вагончикта яшәп яталар. Кемдер бизнес обанкротился, куып чыгарганнар, кемнәрдер анда башка проблема булган, өйдән куып чыгарганнар, балалары, хатыннар вагончикта яшәп яталар. Әйе. Шунда ашаталар, киендерәләр, шунда эшлиләр инде. Җәмәгать, безнең тирәдә дә бар андый авыр хәлдә калган кешеләр. Һәм шуңа да Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә диде бит? Менә үзеңдә булганның, нигъмәтеңнең кадерен беләсең килсә ди, үзеңнән югарыда э, теге Porsche Cayenne-нарда йөрүчеләргә түгел, шулай бит, кыйбатлы рестораннарда ашаучыларга түгел, зур йортларда торучыларга түгел, үзеңнән түбән булучыларга кара ди. Синдә булган нигъмәтне ди кадерсезләмәс өчен ди. Әле синең ярар грантың бар. Гади генә, но бар бит. Коляскага акча җыючылар, шулай бит? Әле бер көнне генә менә яздылар бер инвалид кардәшкә э, теге электрический нәрсә э, коляска алабыз дип, ничәдер меңгә инде. Кемгәдер протезга акча җыялар, аякка. Син әлхәмдүлилләһ зарланасың, шулай бит, тегесе сызлый, монысы. Ну йөри бит әле. Мәчеткә киләсең, кибеткә барасың. Ну әлхәмдүлилләһ шөкер. Кемдер вообще әнә протезга акча җыялар. Шуңа күрә телдә җәмәгать әлхәмдүлилләһ шөкер сүзе Аллаһны мактау өзелмәскә тиеш. Һәм өченчесе инде тән әгъзалары белән шөкерле булып, ничек итеп Аллаһы Тәгалә биргән икән шушы аякларны, шушы кулларны, шушы күзләрне, без кайчан шөкерле, рәхмәтле булабыз шушы тән әгъзасы белән? Шушы тән әгъзалары белән изгелек кылып. Башкаларга ярдәм итеп, мәчеткә йөреп, Аллаһ Тәгалә бирде икән яхшы кәсеп, сәдака биреп, шушы инвалидларга коляска алырга булышып, берәр ялгыз әбигә берәр ЖКХ-сын каплап, әҗәтен каплап, бар бит шундыйлар. Әйе, бар, э, әбиләр бар, инвалид баласын карый, пенсиясе даруга китә ди, ЖКХ-сына инде 70 мең әҗәт җыелган анда, ха өзәбез, өзәбез дип торалар. Бар. Менә без шөкерле булабыз кәсебебезгә, малыбызга, әгәр дә шундыйларга ярдәм итеп. Әгәр дә шушы күзләребез белән, шушы телләребез белән Коръән алып укыйбыз икән, шөкерле булабыз. Әгәр дә шушы аякларыбызны, кулларыбызны гайбәттә, кеше рәнҗетүдә, кешенең намусын пычратуда, анда шушы аякларыбыз белән Алла сакласын, төрле фәхешлек җиренә йөрибез икән, бу шөкерсезлек була, бу рәхмәтсезлек була. Чөнки Аллаһ биргән нәрсәне без файдаланырга тиешлебез бары тик игелекле, хәерле гамәлләрдә. Менә шул вакытта без рәхмәтле булабыз. Әгәр дә гөнаһлы юлда тотабыз икән, без инде шушы Аллаһ биргән нигъмәтләрне нәрсәдә начар юлда кулланып, шөкерсезлек күрсәткән булабыз. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ субхана ва тәгалә барчабызга да тәүфик, һидәят бирсен ие. Һәр вакытта да Телебездән аерылмасын, әлхәмдулилла, Аллаһка шөкер дигән сүзләр. Чөнки шушылай зарланмасак, Аллаһ Тәгалә биргәненә канәгать булса, Аллаһ Тәгалә арттырамын диде. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә вәгъдәсен бозмый. Шуңа күрә әлхәмдулилла бүгенге ашарга ризыгыбыз бар, торырга йортларыбыз бар, йөрергә машиналарыбыз бар, балаларыбыз бар, шөкер. Әлхәмдулилла дип, Зарланмыйча, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтебезне белдертеп, аңа сәҗдәләр кылып, яшәргә Аллаһ Тәгалә тәүфик, һидәят бирсен и. Бу җәмәгать чынлап та күңелләргә кереп калсын и шушы аятләр, әз булса да киметик. Бу зарлану сүзләре инде туйдыра башлады шулай бит. Әзрәк кенә әлхәмдүлилләһ, шөкер дип булганыннан канәгать булып күңелгә рәхәтлек кертергә насыйп әйләсен и барчабызга да. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва ләкум мин кулли зәмбин фә иннәһу хуәл гафурур рахим.